Исәнмесез, балалар. Исәнмесез, кадерле дуслар. Без бүген Сабантуй журналында кунакта. Сезгә кичкенә генә бер серебезне ачарга булдык. Сабантуй журналының октябрь санында Октябрь һәм бәләкәй тылсымчы дигән менә шундый бер матур китаптан үзек булачак. Мин бу китапның иллюстраторы буларак сезгә рәсемнәрнең ничек барлыкка килүе, аларның этаплары турында бераз гына сөйләп күрсәтеп бирермен. Һәм менә без бүген шарфлы тышкан баласына тукталачакбыз, шулай бит? Әйе. Һәм бүген без аның курчагын дип әйтик. Шулай дип әйтеп буламы, курчак дип әйтеп? Әйе, курчак Кәгазьдә аның сынын ясап күрсәтәчәкбез һәм сезне дә ясарга өйрәтәчәкбез. Балалар, Безгә кирәк кәгазь бите. Икенче бит ул акварель кәгазе, ул калынрак, гади кәгазьдән бераз калынрак. Без аңа бу кәгазьдә буяулар белән ясыйбыз. Тагын акварель буяулары, кисточкалар, нечкә һәм ясы, гади карандаш, бетергеч, кайчы, карандаш клею. Без һәм монда менә мин бер җипләр күрәм. Әйе. Башлыйбыз. Әйдә, мин төшереп барам. Чөнки мин кайткач моны үзем дә ясап караячакмын. Башта мин бу тышканны ничек ясаганын әйтим әле. Мин менә бу биттәге тышканны шаблон итеп алдым. Һәм аңа карап, бу китапка карап, мин A4 кәгазенә зуррак булып эскиз ясадым. Бу эскиз нигезендә мин бу тышканны детальләргә айырып, Кәгазьгә төшердем. Калынрак кәгазьгә төшердем. Менә һәрбер кулларын, аякларын һәм айырым менә баш белән гәүдәсен. Ландыш, сезгә үзегезгә кайсы герой якынрак? Минем үземә әлбәттә Эльза, чөнки ул минем үземнең кичкенә вакытым инде. Мин кичкенә чагында бит бакчага да йөрмәгән бала. Һәм бәхетле бала. Әйе, мин аны хәзер шулай дип уйлыйм. Ул вакытта мин кызыга идем. Бакчага йөргән балаларга. Без кичкенә авылдан, безнең авылда бакча юк. Әниләр мине көне буена өйгә калдырып китәләр. Һәм без дип әйтәм инде мин, өйдә үзем генә утырганда шул уенчыкларым белән нәрсәләр генә уйлап чыгармый идем. Минем хәтта менә бу әкияттәге лимон агачым да бар иде. Шул лимон агачы төбендә минем бөтен уенчыкларым һәм бөтен тормыш кайный анда. Һәм ул менә шушы анда акыллы керпе дә бар, әти куян белән әни куян да бар. Шундай ук тиен, кичкенә генә матур тиен дә бар. Шундай ук тышкан, ул тышканга шарфны мин үзем бәйләп куйдым. Кыскасы, әлбәттә куянның аягы сынды инде уйный торгач, аксакка әйләнде ул. Һәм алар миңа шуның кадәр якын дуслар иде, һәм менә бер заман менә алар минем белән сөйләшә башларлар кебек тоела иде. Һәм еллар узгач инде үземнең кичкенә кызларым тугач, октябрь аенда өйдә генә утырасың бит инде, күңелсез була. Шул вакытта менә бу әкият булып килеп чыкты да инде. Әле ул вакытта минем балаларым бу әкиятне аңларлык түгел иде, әмма мин аларга бүген укыйм инде, алар аны кабат-кабат укыталар. Синең үзеңә кайсы персонаж иң ошаганы булды? Миңа гомумән һәрбер персонаж якын булды. Мәсәлән, тышкан ул шундый шаян, шундый шук. Һәм тышканга килгәндә, балалар, без хәзер гәүдәсен ясап бетердек. Без коңгырт буяу белән әйдә, без аны төшереп алыйк әле. Акварель. Менә ул коңгырт буяу. Без аны башта шәмәхә буяу белән эшләп чыктык. Менә хәзер инде аңа коңгырт буяу истибез, шулай бит? Әйе, без һәм бераз гына да шәмәхә төс белән кушып, без тышкан штаннарын ясыйбыз.
Шарф Иң беренче ясыйбыз. шарфка күчәбез. Чөнки аның шарфы бит инде иң мөһим деталь, шулай бит? Ул настроениены Ай, менә бу- күтәрүче, бу- күңелне күтәрүче, шундай җылы төсләрдә, сары, кызыл Бу- сары. Бу тышкан баласы нәкъ менә шушы шарфы белән истә кала да инде әкияттә, шулай бит? Әйе. Салават күпер итеп ясарга мөмкинме? Мөмкин, әмма мин бу тышканны шундый менә җылы гаммада ясадым. Аңа көз төсләрен күбрәк куштым. Әйе. Көзге төсләрне. Көзге матур, кызыл, сары һәм шәмәхә, коңгыр төсләр өстенлек итә. Хәзер без кояш төсендә шундый ботинкаларны ясыйбыз. Тышканның ботинкаларын буйыбыз. Сары төсне кызгылт сары төс белән бераз гына менә шулай кушып буйыбыз ботинкаларны. Менә безнең хәзер тышкан үзенең янәшәсендә яткан оригиналына ошый башлады. Акварель безнең кибә бераз. Балалар, хәзер без киләсе этапка күчәбез. Тышканны буядык краскалар белән, Ул кипте. кипте. Һәм без хәзер кайчы белән бу детальләрне кисәбез. Так. Детальләр күп, бераз катлаулы да булыр бәлки. Так, хәзер без буяу белән эшебез әле тәмамланмады. Яссы кисточка белән кара буяуга манабыз һәм аны бераз чүпрәккә корытып җибәрәбез. Так. Һәм бу детальләрне менә күргәнегезчә, минем менә контур буенча мин бераз кара төс куштым. Былай менә тышкан Төгәлрәк, төгәлрәк, җанлырак, шынрак. жанлырак килеп чыга. Хәзер без тышканның менә авызларын, күзләрен, бармакларын ясыйбыз. Моның өчен безгә нечкә кисточка кирәк була. Чуклар ясыйбыз без хәзер шарфка, шулай бит? Качуклар ясыйбыз. Әйе, моның өчен кайчы белән менә шулай Кисеп, кисәбез әз-әз генә һәм аны бераз төрле төрлечә якка кисеп, аннан Әйе. шундай чуклар ясалып Чуклар. кала. Күзне үзегез дә ясый аласыз. Менә мин монда карандаш белән күзне ясадым. Аны кисточка белән, маркер белән, карандаш белән дә ясарга була. Менә гади карандаш белән дә аны кара карандаш белән ясарга була. Хәзер без бу детальләрне тоташтырабыз. Моның өчен безгә без кирәк булачак. Һәм җеп. Менә шундый җеп. Гади җептән бераз калынрак ул. Әмма гади җеп белән дә моны ясап була. Бу башта менә бер кулын тәпиен алабыз да менә шулай гәүдәсе астына куеп, менә шулай тотып кишәбез
Так, менә тишеге чыкты, кулына да, гәүдәсенә дә. Һәм без бу тишекне без белән зурайтабыз. Менә ул кадәр безнең җибебез Сыярлык булсын. сыярлык, тишеккә сыярлык иттереп, кулында да, тәпиендә дә. Хәзер бу җеп белән детальләрне тоташтырабыз. Так, гәүдәсеннән чыгарып, беренче тәпиен. Так, Һәм түйген ясыйбыз, шулай бит? түйген, әйе. Артык җепләрне кисәбез, чөнки менә артта да шундый ул пөхтә, чиста, матур булырга тиеш. Менә. Так. Хәзер безнең нәрсәсе калды? Койрыгы, койрыксыз тычкан буламы ни? Койрык ясыйбыз. Койрык өчен төрле җеп сайларга була. Бу җеп тә ярый. Менә минем шу тычканымда шундый җеп, мин бер кисәк бар иде, шуны куйдым. Тагын менә шундый җеп таптым. Так. Артына ябыштырабыз. Моның өчен безгә кечкенә генә кәгазь кисәге кирәк булыр. Менә шундый почмак шикелле кисәбез. Менә шулай, артта койрык, алда койрык. Так, Безнең тышкан тычканыбыз әзер. биергә әзер. Биергә әзер. Хәтерлисеңме, Алия? Безнең әкияттә октябрь ничектер календарьдан бөтенләйгә китәм дип бер туктаусыз елап утыра башлаган иде. Шуңа күрә бөтен җәнлекләр җыелдылар да Эльзаны чакырдылар. Эльза алар өчен бәләкәй тылсымчы булды һәм ул шундый мөгъҗиза ясады, октябрьне барыбызның да яратуына ышандыра алды. Шуңа күрә әйдәгез бездә кичкенә генә тылсымнар, мөгъҗизалар ясыйк һәм менә шушындый кичкенә генә үзебезне сөендерә торган шатлыклар белән, мөгъҗизалар белән көннәребезне, октябрьнең озын яңгырлы көннәрен бизик. Сау булыгыз, дуслар! Сау булыгыз, дуслар!